Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Ярбашыннан тыңладым мин бер суның дулкыннарын, сөйләшәләр үзара бәйрәм бүген. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Дөнья буйлап бар хатын-кызларның махсус бәйрәмнәре аяк атлаган көннәрдә без сөйкемле сөйгәннәребезгә, икенче яртларыбыз булган хатыннарыбызга, йөрәк җимешләребез, балаларыбыз рәтеннән булган кызларыбызга чәчәкләр, букет чәчәкләр, төрледән төрле бүләкләр сайлаганда, кайчагында кызганыч иң якын кешеләребезне, әбиләребезне, безне үзләренең хәер фатихаларын биреп, изге дугалары белән затып калган һәм каршы алган кешеләрне, әбиләребезне онытып җибәрәбез. Кайчагында кызганыч. Истә тотып шуны, исләренә төшереп тамашачыларның да мондый гаделсезлеккә урын юклыгын тормышта 8 март уңаеннан тәкъдим ителәчәк бүгенге телевизион хикәяне без инде 90-ны җайлап кына ваклап, 100-гә таба ипле генә атлап бәхетле гомер кичерүче героиняга багышладык. Таныш булыгыз, хәзер сез экраннарда күрә алган ханыма Казанда яшәүче 91 яшьлек милләттәшебез Лутфия Хәсән кызы Гәрәева. Әлегә телевизор караучыларының бик азларына гына таныш, әмма кемнәр өчендер һәм хайран күп алар андылары яраткан әби һәм дәванидә булырга өлгергән мөхтәрәм кеше. Туган яклары героебызның әкияти ямле көн чыгыш. Әйе, кояш нурлары һәм җылылык, чәчкәләр һәм яшеллек тулы гаҗәеп матур бер мөхитне үз өчен алган илләрдә дөньяга килә ул. Һәм шуңа да гомер иткәндә, әнә шундый күңелләрдә әкияти татлы хисләр уятучы, үзе бер дөньяны хәтерләткән көн чыгыш базарларында хайран еш булырга туры килә. Бәхетле һәм озын дәвамлы гомер иясенә. Безнең бүгенге ягымлы һәм кояшлардай ямле дә героебызга. Бездә бүген бергәләшеп аның белән тамашачым, тәмле баллы карбыз һәм кавыннар вә Үзбәкстандагы борынгы тарихи урыннар белән еш сокланырбыз тапшыру дәвамында. Экраннар аша гына булса да. Героебызның гаилә архивындагы истәлекле видео кадрлар ярдәмендә. Наливай чайханчик чаю вместо крепкого вина. Я вам музыку сыграю, здесь всем нравится на востоке, что за небо без луны. Альберт, коя әле? Синең камбасымны үлчим әле? Әйдәгез. Инде янә героебызга якын килгәндә, көн чыгыштан бүгенге көндә ул гомер иткән Идел буйларына, күркәм Казаннарга әйләнеп кайтып, Лутфия ханым гомере буе шәфкать туташы булып эшләгәнлеген ассызлыклап үтәсе килә. Күбесенчә балаларны даваларга туры килде. Насыйбы шулай булды дип горурланып сөйләде ул безгә. Һәм ак калатлар киеп, игелекле һөнәрендә, эштә дә диюм, күрсәтте үзен. Монсы җайдырактыр сезгә, шуңа куйга дим. Җайдырак. Кан басымын миңа яшем буенча хайран зур кешегә үлчәсә дә, хәзер Лутфия ханым, тормышта ул бүген дә яшь чакларында сымак балалар арасында. Хәзер инде үз балаларының балалары, вак алмалар янәшәсендә хайран еш була. Бу яктан да чын мәгънәсендә бай кеше героебыз. 2 улы, 6 оныгы һәм 7 онык кешеге бар үзенең хәзергә.
Бәхетле әби яратып җырларын да тыңлый балалары башкаруында. Аларның шайба сугып, туп типкәннәрендә күзәтеп тора еш кына кызыксынып, уеннарын уйнарга да вакытын таба үзләре белән. Әле уеннарның ниндиләрен диегез? Бары акыллылар үз иткән шахматында хәтта. Әнә. Ат белән атлыйбыз, Тимур. D5 на D4, Абика. Хәзер сез экраннарда тапшыру герое булган кешенең оныкларының берсе Америка Кушма Штатларында яшәүче Тимур белән нәкъ менә шул патшалы уен, шахматта көч сынашкан, уендагы уйшан йөзләрне, матур мәлләрне күрәсез. Уенчылар игътибар җир шарының ике берсеннән берсе бик тә ерак җирләрендә урнашканнар. Рәхмәт замана техникасына, аларны якынайтуда күрсәткән алыштыргысыз ярдәм өчен. Кстати, оныкларның хәзер сез экраннарда күргәне Нихала бала, руслар әйтмешли. Бик тә уңышлы бала, 16 яшьтән үк гроссмейстер ул шахмат спортында. Бар кешене таң калырлык итеп, күзләрне бәйләп карамый күрмичә бер юлы 48 тактада уен корырга сәләтле шахматы вслепую уенында, русчалатып әйткәндә, катнашып, җиңү яулаган менә дигән уенчы. Гаҗәеп кеше, кыскасы. Фәрин диясе генә кала биредә. Соклануны яшермичә, хөрмәтле әбинең оныгы белән дә. Когда мне было 7 лет, меня дедушка научил играть в шахматы. В 14 лет я стал международным мастером. В 15 лет я выполнил все нормы гроссмейстера. Я начал увеличивать количество досок, сыграв 27 досок на Гавайях, 33 доски в Сент-Луисе. Сыграв 48 партий вслепую одновременно, я побил мировой рекорд. Я могу обыграть любого соперника. Проверьте это. Бүгенге тапшыруда онык булган гаҗәеп кеше Тимур Гареев турында алдагы тапшыруларыбызның берсендә тәфсилләп сөйләргә омтылырбыз. Безнең амин дип җиткерелгән хыяллар Худайның теләкләре белән тәңгәл килә калса киләчәктә. Үзе ул мавыктыргыч тормыш күрүче һәм дөнья буйлап сәяхәтне күп күрүче потенциаль тапшыру герое инде ачыкларга өлгердек тә, безнең казаннарда кайнарга да һич каршы түгел. Хәзер сез экраннарда күрә алган ягымлы һәм гүзәл кызчык Казаныбызда яшәп иҗат итүче Альмира Гареева героебыз Лутфия әбинең тагы бер горурлыгы. Талантлы оныкларының берсе. Күпләре арасыннан нибары берсе ул диюем. Без яшибез бергә, бу матур дөньяда, без җырлыйбыз бергә, туган телебездә. Безнең бар хыяллар, бәхетле киләчәк, бик Хода син безгә, тынычлык дөньяда. Әлеге кадрларда исә тапшыру герое улы Фәрид һәм килене Фәридә белән бергәләп ерак илләрдә яшәүче тагы бер оныгын туган көне белән котлый. Һәм куандырганы шул. Үзебезчә татарча җырлый башкаралар алар бу матур эшне. Оныгы Нурия тыңлап ягымлы җырларны, кабаттан үзенең туган яклары, башка милләт вәкилләре тирәсендә татарлар да тулы Үзбәкстанны биредә уздырган матур мәлләрен искә ала булса кирәк, сагынып. Тамашачыларда бу юлысы аның белән бергәләп соклана ала, әкияти чын барлыкны, кояшлы җирләрне, ямьле якты көн чыгышны тасвирлаучы видеокадрларны күреп, күзәтеп. Героебыз янәшәсенә әйләнеп кайтып кабаттан, гомер агышының инде хайран гына саллы, хөрмәтле яшенә ия булган кешенең дингә мөнәсәбәте белән дә кызыксындык без. Һәм махсус сорауын да юлладык үзенә бу уңайдан. Килешкәнчә, Л хәрфенә башланган сүзен табып. Лутфия ханым ла иллаһи ла илалла дип еш кабатлыймы. Еш мөрәҗәгать итәме дугалары белән Аллаһка тәгалә. Минем әтием Хәсән әкә 100 яшькә китле яшәде. Ул өйрәткән дугаларны мин дә хәзер укыйм. Ла илаһа илlallah Мухаммаду Расулуллах.
Булган героебезнең тормышта бик тә кирәкле һәм файдалы тагы бер шөгыле бар. Тәмле итеп камыр ризыклары пешерү. Әнә бүген дә газ плитәсе янәшәсендәге утта утлар шәшә. Тәм-тым булдыра ул. 91-не тутырып, 92-не куа барган ханыма дип, кемнәр әйтә алыр үзенә? Героебыз тарафыннан матур итеп бизәп ясалган мондый итле самсаларны ашарга да жәл. Әллә инде милли хәзинәләрдә үзләрен музейларга гына илтеп тапшырасы? Музей белән самсаларны күрүгә шәйләп аласы да килеп китте. Һәр татарның итле камырны күрүгә шулайдыр ул. Әйе бит, дуслар, бездә искәрмә исключение түгел бу тәмле мәсьәләдә. Тик шәйләрне бүген героебыз сымак шул ук Үзбәкстанда туган һәм инде һәммәбезгә диярлек таныш җырчы Фарук Закиров, я Алла шул ук ялла төркеме диюм тәкъдим итсә, яхшы булачак, миңа калса. Өстәлдәге шәйләр тәмле, тормышлар ямьле булсын кыскасы. Тамашачым, сезнеке дә уңган героебыз әзерләгән тәм-томнарны авыз итүче безнеке дә. Что за жизнь без чайханы? На востоке, что за небо без луны? На востоке, что за жизнь без чайханы? Что за жизнь без чайханы? Лутфия шәйләгәндә лимон яратамы? Әллә инде лаймга шундый ук әшкелт булган тартыламаның куллары өстәл артларында? Юк, Альберт, мин лимон яратам. Лимон лучше. Лутфия ханым лиде түти шәйдән кала лимонаткан инде карашта икән. Бу татлы суны да үз итәме ул, әллә инде башка эчемлекләргә өстенлек бирәме? Юк, Альберт, мин лимонадны яратмыйм. Мин су içirгә яратам. Чиста су. Чиста су içиргә яратам. Көненә 1,5-2 литр су içәм. Аннан соң һәр татар кебек яшел чәйне бал белән, бала-чака белән içәм. Менә бит инде. Бал белән, бала-чагалар белән, нәкъ менә татар әйтемендә әйткән кебек тәмләп шәй içәргә ярата безнең героебыз. Тагын бер кызыклы сорау үзегезгә. Лутфияның литр ярым суны бер юлы эчкәне бармы? Мин бит Альберт, Үзбекстанда туылып үсегән кеше. Ирем белән бакчадан бер арбузны алып керәбез дә, икебез шуны ашап бетерәбез. Бер утыруда ашап бетерәбез. Аннан 1,5 литр, икебезгә дә 1,5 литрдан су чыга. Шул тирә буладыр, шулай. Шул тирә була. Менә нинди татлы ил ул Үзбәкстан. Героебезнең лесничество, урман хуҗалыгы белән эш иткәне бармы? Кайчанда булса, кайда да булса, героебезнең табигать һәм яшеллеккә булган мөнәсәбәте белән кызыксынабыз. Кыскасы. Булганы бар, не ошый, урманлар. Белоруссиягә барганым бар. Беловежский пущада булдым. Анда бик зур урманлар. Үзбәкстанда? Үзбекстанда анда юк. Ирем минем күбрәк су хуҗалыгында эшләйде. Урман түгел, Сулар белән эшләгән. Сулар белән, әйе. Сөйләшү барышында ачыкланганча, Үзбәкстанның авыл хуҗалыгы министрлыгы карамагындагы
Birleştirilgan suv uyushmalari һәм мелиорация объектлары төзү белән шөгыльләнүче махсус дәүләт җәмгыяте җитәкчесе булып, зак еллар уңышлы эш алып бара героебызның тормыш иптәше Масгуд Әхмәт улы Гәрәев. Героебызның үзе хакында биографик мәгълүматларга таянып хикмәтле сүзебезне дәвам итсәк, гаиләдә алар 3 сеңел булалар. Иркә, Гөлфия һәм сезнең белән безгә дә тамашачым инде якыннан таныш Лутфия. Бүгенге героебыз араларында иң зурысы. Без исә сорауларның капма-каршы мәгънәлесен, кечкенәләр белән бәйлесен юлларга теләдек аңарга. Дәвамлы әңгәмә кызыктан кыссын әле дигән теләктән чыгып. Һәм үзебез өчен үзебез булдырган шартлы шаян кагыйдәгә таянып, алфавитта Л хәрефе барлыгын онытмаска омтылып куюысы. Лутфия лилипутлар хакында ниләр сөйли алыр иде икән безгә? Белгәнемчә, алар кечкенә кешеләр. Минем танышлар арасында андыйлар юк, Альберт. Менә бит. Лилипутлар кечкенә, аңлашыла, һич кемгә зыян сала алмаслар. Менә зур булган леопардтан Лутфия курка микән? Юк, Альберт, алар Үзбекстанда почти юк. Анда күбрәк ишәкләр дә төяләр. Минем күз алларыннан хәзер караваннар, ефәк юллар буенча барган, ефәк тулы караваннар күз алдына пайда булдылар. Әмнә мультфильм герое Леопольд хакында ниләр белә, ниләр сөйли ала икән безгә Лутфия ханым? Балалар белән күп тапкыр карадык бу мультфильмны. Зур мәче ул. Әйдәгез дус яшик дип сөйләнә торган. Әйдәгез дус яшик. Ребята, давайте жить дружно. Оныттым әле, Альберт. Бүген безнең белән онытканнарны искә төшереп, әңгәмә караучы Лутфия Гәрәева дуслар. Артист түгел бүгенге героебыз, сәхнәләрдә букет җыючы. Әмма шулай да гомере буе чәчкәләргә гашык кеше ул. Без ачыклаганча, ул яшәгән йорт-фатирның тәрәз төпләрендә дә, ишек алларында да алар чәчкәләр һәрчак күп һәм төрледән төрле итеп үстереләләр. Гладиолуслар, орхидея һәм лилияләр, юкә чәчәге дә, тәрәз төпләрендә героебыз яшәгән йорт-фатирларда һәрчак мәшһүр җырчыбыз Салават сәхнәләрдән моңланып искә алган яран гөл. Дәррәс төбе миннән берничә, дәррәс саен яран гөл үсә. Ал яраннар кебек асулана, бәгыр кәер мине күрдисә. Ал яраннар кебек асулана, бәгыр кәер мине күрдисә. Менә сезгә сез яраткан розалар, яран гөлләрегез күп һәм бер сорау. Лутфияның любовька, мәхәббәткә мөнәсәбәте нинди икән? Рәхмәт, Альберт. Ирем Масгуд Әхмәтович белән шатлыкта, байлыкта бер-беребезне яратып 50 ел яшәдек. Башкаларга да шуны телим. Амин. Шулай насип булсын барлык тамашачыларга да. Лутфия ханым Лида Тути Леонардо да Винчи хакында ниләр сөйли алыр иде икән безгә? Ул бик яхшы рәссам. Аны даже мәктәп программада укыйлар. Иң яхшы картинасы Монна Лиза. Танылган картинасы. Танылган картинасы. Музейларда булган. Менә бит. Мәгълүмат башкайларында.
10-нчы дистәгә аяк баскан, тормыш буйлап төпле адымнар белән атлаучы мөлаем һәм кирәгенчә дәртле дә ханымнан без, әлбәттә, үзенә көч-куәт биреп тормышта ямьле яшәеш чыганага булып торган башка әйберләр хакында да кызыксындык. Һәм менә ниләр ачыкладык. Героебыз яшьтән спортны ярата. Йөгереш, чаңгыда шу, бассейн елгаларда су керү һәм тормышта да җитез балыклардай йөзә белү. Моңа өстәп, иренмичә ихтияр көчен эшкә җигеп һәр көн сайын күп чакрымнар узып җәяү йөрү. Әнә без килгәндә дә яшьти дуслары белән рәхәтләнеп түгәрәклиләр иде алар. Күп катлы йортның хайран зур майданлы ишек алдын һәм көн сайын шулай икән. Узып җыялар алар. Сәламәтлек өчен бик тә кирәк булган чакрымнарын саф һавада. Эй, кызлар, армадыгызмы? Ничә сәгатьләп уздырасыз һәр көнне һаваларда, мин әйтәм. Почти полтора часа. Летом-то Летом больше гуляем. Вот Алла Берса, потом лет придет, мы будем гулять там. Подальше. Әфәрин, молодцы. Исәнлек, саулык сезгә һәм уңышлар. Үзегез өчен куйган кечкенә вә олы максатларыгызны тормышка ашыруда, апакайлар. Саф һавада булып арыгач, тик утырмас җәяү күпләп йөрүнедә, сәяхәт кылынуда хуп күрүче героебыз белән кызыклы әңгәмәне без йорт фатирда дәвам иттек. Шул ук юллар һәм еллар темасыннан читкә тайпылмыйча. Лутфияның Ленинградта, Санкт-Петербургта дигән бүгенгә булганы бармы? Әлбәттә, күп тапкырлар булганым бар. Миңа Ленинград күбрәк ошый, Санкт-Петербургка караганда. Лениногорск шәһәрендә Татарстанның Әле булганым юк. Обязательно булачакмын. оптимистка безнең героиня. Хәзер әйдәгез, тарих буенча сәяхәт итик бераз. Килешкәнчә, шул ук лыга башланган сүзләргә өстенлек биреп, исемнәре Лутфия булгандыгын истә тотып героебызны. Лутфия Ленин бабайны хәтерлиме? Безнең заман кешеләре аны бик яхшы хәтерли. Мин бит Октябрьдә, Комсомолда булган кеше. Пионерда да булдым. Лутфия ханымның биографиясы аның яшьтиләреннән һич нәрсә белән аерылмый. Бөтен организацияләрдә булган о заманында. Лутфия ханым Лида Төти үзенең Ленинче, яшь Ленинче булган яшь үсмер чакларын ничегрәк итеп искә ала икән? Сагына бул чакларын. Әлбәттә, Альбер бик сагындыра. Галстуклар, значоклар, демонстрациялар. Катнашадыгызмы аларда? Катнаша идек. Маевкалар. Лутфия легендар шәхесләрне тарихтагы һәм бүгенге замандагы кайсыларын аеруча хөрмәт итә икән? Белешәбезме үзенә? Сталинны, Путинны бик хөрмәт итәм. Телевизордан чыгышларını карарга яратам. Ә үзе легенда булу хакында кайчанда булса уйланамы, хыялланамы Лутфия ханым? Yok, Альберт. Allah сакласын. Легендалар ул Альфия Абзалова, Сара Садыкова кебек кешеләр булырга тиеш. Безнең героиня амбициоз түгел, тормышта үзе бик зур уңышларга иреште. Алма бит ул, алма бит ул, алма бит ул түгәрәк, шул түгәрәк эшләрендә яшик дуслар бергәләп. Халмагышлары, сайрый сандугачлары, сайрый сандыра башлады. Алмагачлардай майларда дөньяга килеп чәчәк аткан, быел 90 өстенә тормыш, язмыш елларның тагы икесен дә кушып туган көнен билгеләп үтәргә җыенучы, ике ул үстереп, онык һәм оныкчыклардан да рәхәтен күреп, бүгенге көнгә Казаныбызда бәхетле гомер кичерүче, чын мәгънәсендә ямьле героебыз белән танышып, якыннан очрашып аралашу, безнең әкияти чын барлыкны тасвирлаучы мавыктыргыч телевизион хикәя сезнең күңелләргә дә хуш килгәндер дигән өметле теләктә калабыз, тамашачым. Исән сау булыгыз, бик тиздән, янәдән
Кызыклы, сезнең белән безнең игътибарга лаеклы геройлар белән очрашканчыга. Елмайып һәм шаярып, җырлашып һәм шатланып, кайчагында бүгенгедәй күңелләрне тибрәтеп тә аралашуларга кадәр. Ә хәзергә бәйрәм белән моннан күп еллар элек Клара Сеткин исемле ханыма бар дөньяга бүләк иткән бар гүзәлләребезне бәйрәм белән котлыйбыз. Безнең күңел түрләре һәм бар җиһанның чәчкәләре хәзер сезнеке.